Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Хадислар укуыбызны дәвам итәбез һәм э, э, бүгенге бүлегебез җәннәт һәм Җәннәт һәм җәһәннәм. 1523 хадис Ан Аби Сагид аль-Худри марфуган يخرج غنق من النار يتكلم يقول ووكلت اليوم بثلاث Кыямәт көнендә уттан муен чыгып, ягъни уттан утның муены чыгып әйтер. Миңа өч кеше тапшырылды. Бикулли җәббәрин ганид. Һәрбер беренче ян төркем кеше ул да һәрбер үз сүзле булган тәкәббер. Һәрбер үз сүзле булган тәкәббер. Ва бимән җәгалә мәгаллаһи илаһан ахар. Шулай ук Аллаһ белән э, Аллаһ белән бер рәттән башка иләһләргә гыйбадәт кылучы. Ва бимән катала нәфсән бигайри нәфсин. Шулай ук кешене, ягъни башка кешене бер хаксызга башка кешене үтерүче. Ва янтави алейхим фаякзифухум фаякзифухум фи гамарати җәһәннәм. Һәм бу утта муен шушы кешеләрне әйләндереп алып, шушы җәһәннәмнең упкынына ыргытачак. Шушы җәһәннәмнең упкына ыргытачак. Без мондый хәдис инде алдык. Э, беренче төркем кеше, ул да булса һәрбер тәкәббер кеше. Үз сүзле тәкәббер кеше. Күп кеше уйлый, тәкәббер кеше ул ниндер дәрәҗәгә ия булган, э, нинди ниндер байлыкка гына ия булган кеше дип. Юк, шулай ук тәкәббер кеше ул э, байлыгы булмаган кеше дә булырга мөмкин, дәрәҗәсе булмаган кеше дә булырга мөмкин. Һәм пәйгамбәребез башка бер хәдистә әйтте, Тәкәбберлек ул, диде, нәрсә диде? Хаклыкны кабул итмәү. Хаклыкны кабул итмәм, әгәр итмәү. Әгәр син бүген хаклыкны кабул итмисең икән, син дә шулай тәкәббер кешегә э, керәсең. Һәм икенче төркем кеше ул да булса э, Аллаһ белән бер рәттән башка башка нәрсәләргә гыйбадәт кылучы, башка нәрсәләргә табынучы. Ул дога белән булсынмы ул, гамәл белән булсынмы ул, өмет белән булсынмы ул, хәтта шул ук ярату белән. Ягъни Аллаһ белән бер рәттән, әгәр син бүген Аллаһка гыйбадәт кылып, шул вакытта барып каберләрдән сорыйсың икән, димәк, син Аллаһ белән бер рәттән башка нәрсәләргә гыйбадәт кыласың? Шул әгәр син бүген Аллаһтан башка башаны башка нәрсәләргә корбан чаласың икән, димәк, син Аллаһ белән бер рәттән э, башка нәрсәләргә гыйбадәт кыласың. Әгәр син бүген ниндидер сиңа анда ниндидер э, анда сын анда ниндидер анда мәсәлән шул бака акча китерә, мал китерә дип Өметләнәсең икән, димәк, син Аллаһ белән бер рәттән башка нәрсәләргә шушы бакага гыйбадәт кыласың. Һәм шулай-шулай санап, э, ягъни күп итеп санап була. Э, һәм инде өченче төркем кеше ул да булса э, хаксызга кеше үтерүче. Һәм пәйгамбәребезнең башка хәдисендә килә, кыямәт көнендә шушы үтерелгән кеше, шушы үтерелгән кеше үтерүче кешесен күреп әйтер, я Раббым, бу кеше мине үтерде диячәк. Я Раббым, бу кеше мине үтерде диячәк. Һәм шушы өч төркем, санап үткән өч төркем кешене кыямәт көндә уттан чыккан муен чолгап алып, боларның барысын тагын упкынга ыргытачак. Аллаһу алем.